Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роз Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Чолыга эш сәфәре белән Рөстәм Миңнеханов килде. Республика башлыгы яңа күп функциялы үзәк эшен бәяләде һәм КАМАЗның 50 еллыгын бәйрәм итүдә катнашты. Боз ялгышларны кичерми, коткаручылар көн сайын диярлек елгаларга патруль белән чыга, балыкчыларны сак булырга өнди. Макулатура биреп үсенте ал, Чаллыда бөтен шәһәр экологик акциясы уза. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина сюжеты. КАМАЗ заводының 50 еллык юбилейы уңайыннан оештырылган бәйрәмгә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Концерт кичәсе Орган залында үтте. Онда республика һәм предприятие җитәкчелегеннән тыш заводның алдынгы хезмәткәрләре һәм ветераннары чакырылган иде. Бәйрәм чарасыннан тыш Рөстәм Миңнеханов шулай ук 59-нчы комплекстагы быел ачылган күп функциялы үзәктә дә булып кайтты. Әлеге бина 10 елдан артык ташландык хәлдә булган. Капиталь циклендерү эшләреннән соң күп функциялы үзәк булдырдылар. Анда шәһәрдәшләр өчен 160 дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр күрсәтелә. Елгаларда боз катты, ләкин шулай да коткаручылар балыкчыларны сак булырга өнди. Һава торышы гел үзгәреп тора һәм кайбер урыннарда боз ярылырга да мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре көн сайын диярлек елгаларга патруль белән чыга һәм балык тоту белән мавыгыручыларны тормышларының куркыныч астына куймаска өнди. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре Мәләкәс елгасындагы боз калынлыгын үлчәде. Яр кырыенда һәм уртасында бозның калынлыгы 25 см чамасы тәшкил итә. Бирдә балыкчылар да байтак җыелган. Аларның сүзләренә караганда, алар бозга берничә ел гына чыкмый, куркынычсыз урын сайлый беләләр. На лед только вышел, забурился чуть-чуть, посмотрел, если лед тонкий, все, уже не рискуешь, нет, мне жить охота. Морозы были, снега не было, поэтому лед намерз в этом году очень сильно. Барлык балыкчыларга коткаручылар куркынычсызлык кагыйдәләре язылган белешмәкләр таратты. Бозның калынлыгы балык тотарга мөмкинлек бирә, әмма ярылган урыннар да булырга мөмкин. Каманың Түбән Бьефында җәйендә кышында балык тоту тыела. Бирдә Түбән Кама ГЭС су биеклеге даими рәвештә үзгәреп тора. Тик коткаручылар әйтүенчә, кайбер балыкчыларны бу куркытмый. Мисал өчен, 2 ел элек Түбән Бьефта 5 балыкчы утырган боз кителә һәм агымга ярып китә. Аталы улы 2 кешене коткара алмыйлар. Аларның мәетләре бер тәүлек узгач табыла. Самыми опасными местами у нас остаются, как и раньше, это река Меликеска в районе Элеваторной горы, улица Центральная и по набережной Тукая. Потом река Кама, тоже в районе поселка Элеваторная гора, в районе городского пляжа, со стороны 48-го комплекса. Балыкчыларга бозга ялгызын чыкмаска, үзләре белән кесә телефоны бау алырга һәм коткару жилеты кияргә киңәш итәләр. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыккан очракта 112 номеры буенча бердәм коткару хезмәтенә шалтыратырга кирәк. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Макулатура тапшырда үсенте алы шәһәрдәшләр тормыш әйләнәсе Идел буе экологик хәрәкәте оештырган акциядә катнаша ала. Кулланылган кагазларны чыршы, нора, туя һәм башка куак агач үсентеләренә алыштырып була. Табигатьне саклауга үз өлешеңне ничек кертергә? Мәрьям Файрушина сюжеты. Анастасия Праведникова Чаллыдагы тормыш әйләнәсе Идел буе бөтен Россия экология хәрәкәтенең координаторы. Әлеге эшкә очраклы гына килмәгән шәһәрдәшебез әйләнә-тирә мөхит торышы өчен борчыла. Урманнарны кисү, бер полигонга чүп җыю һәм башка факторлар табигатькә тискәре йогынты ясый. Ә бит барысы да үзебездән тора, ди шәһәрдәшебез. Мин түгел икән кем? Анастасияның шигары шундый. Наше движение «Круг жизни Поволжья» действует на набережных Челнах уже около 2 лет. Акции проходят у нас круглый год. Можно сдавать макулатуру, но саженец можно получить или весной, или осенью. Это связано с тем, что наилучшая приживаемость саженцев именно по весне и по осени. Үсентеләрнең түрі тапшырылган макулатура санына бәйле. Экологик хәрәкәтнең рәсми сайтында балалар җыеп үсемлек сайларга мөмкин. Минем хезмәттәшләрем көн сайын үз эшендә күп кәгазь куллана. Әлеге акция уңаеннан безнең иҗат төркеме дә макулатура бирергә уйлады. 12 килограмм өчен безгә чыршы үсентесе бирделәр. Акциядә теләгән һәркем катнаша ала. Макулатура тапшыру пункты Иске Сарман урамы 29 адресы буенча урнашкан. Белгечләр көн сайын иртәнге сәгать 8-дән кичке 5-кә кадәр эшли. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар.
Республикада 22 декабрда Өзбекстанда узачак сойлауларга әзірлік бара. Шетел гражданнары Россия территориясында шулай тауыш бере алачак. Йоршалыда 1000-нен артык Өзбекстан гражданы яши. Негізде алар студентлар һәм хезмәт мигрантлары. Төбән Кама һәм Алабугада яшәүче мигрантлар да Шалыда тавыш бере алачак. Элекеге союздашы республика гражданнары Улы Мәҗлес хукук палатасына депутатлар сайлаячак. Я очень попросил бы моих соотечественников, чтобы они просто не думали, что и без нас там выбрать. Здесь не кандидатуру выбирает, здесь партии. 5 партий будет, из 5 партий какой-то партии они должны выбрать. Шалыда вакытыннан алда тавыш бирү көне әлегә билгеле түгел. Ул 12-18 декабрда Шишмә халыклар дуслыгы йортында узачак. Тавыш бирү өчен иң зур мәйданнарының берсе Казанда, Үзбәкстанның генераль консуллыгында булачак. Жылы юрганнар, оңайлы өз киемнәре Шалыда Иваново тукымалары Ивановский текстиль ярминкәсе ачылды. Анда товарларның киң ассортименты тәкъдим ителгән. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбыз. Иваново тукымалары ярминкәсе шәһәрдә даими уза. Биредә 500-дән артык товар. Оек башлардан алып, сарык һәм дөя йоннарыннан мендәр һәм юрганнарга кадәр. Одеяло есть как зимние варианты, так и демисезонные и облегченные варианты. Подушки, размеры есть как 70 на 70, 60 на 60, 50 на 70. Ярминкәдә хатын-кыз һәм иратлар өчен кием салым, сөлгеләр, урын җирәйберләре тәкъдим ителә. Әзер комплектларны гына түгел, монда мендәр һәм юрган тышларын аерым сатып алырга да мөмкин. Вязь у нас только 7 видов: поплин, перкаль, сатин, страйп сатин, на матрасники непромокайки, которые защищают ваш матрас от попадания любой жидкости. Мында постель бельелары бик әйбәт, эшсезләр, сөлгеләр эшсез, бик матур. Себе купили новую тунику, носки, а подружка 2 постельных набора купила. Иваново тукымалары ярминкәсе Тынычлык проспекты 49А адресы буенча палитра сәүдә үзәгендә урнашкан. Ул 15 декабрьгә кадәр эшли. Мөгъҗизаларга ышанган һәм хыялланырга яратучылар өчен тиздән әкият дөньясына ишекләр ачылачак. Шаллыга мөгъҗизалар лабораториясе килде. Омега сәүдә үзәгендә 7 декабрьдән 12 гыйнварга кадәр балалар һәм өлкәннәр өчен үзенчәлекле эксперименталь проект тәкъдим ителә. Только в этой лавке волшебные палочки выбирают себе волшебника. И это сделано только для того, чтобы магия стала самой сильной. Сейчас вы можете в этом убедиться. Мөгъҗизалар лабораториясе балалар һәм өлкәннәр өчен үзенчәлекле эксперименталь проект. Бирдә танылган әкият һәм фильм геройлары төрле чор галимнәрнең эшләрен күреп була. Теләге булган һәркем өчен тылсымлы дөнья белән таныша, галимнәрнең хаталарын төзәтергә, гаҗәеп фокус серләрен ачарга һәм үзенең тылсымлы таякчыгын таба ала. Шоу мыльных пузырей. Есть возможность учиться в гигантском мыльном пузыре. Криогенные шоу. Заморозить розу буквально за 1 секунду. И много-много другое. Тынычлыкта ял итәргә яратучылар өчен өстәл уеннары тәкъдим ителә. Әлеге интеллектуаль уеннарның детальләре гадәти булмаган үлчәмнәрдә. Мөгъҗизалар лабораториясында тылсым чынбарлыкка әверелә. Фән көтелмәгән яклардан ачыла. Үзенчәлекле лаборатория 7 декабрьдән алып 12 гыйнварга кадәр Омега сәүдә үзәгендә эшли. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. С 3 по 6 декабря в ВЦ «Экспо Кама» состоится выставка шуб «Город Пятигорск». Мутон, норка, дубленки. Акция «Сдай старую шубу и получи до 15 000 рублей при покупке новой».